kitap, biz her prezentasyonu başlayız. İki kitapını sırası көрсетіп bulmayı çıratlap. İkisinde aytam, mında jurnalistlarga bilip dursun, kimdendir intervyu alırlar, avtorları mında. Biz indi çakırdık her, mında bizim katnaşalar indi bu prezentasyada kongres kişileri, vekilleri, tübekçiler, avtorlar kitapının, sponsorlar, tüzüvçiler, galimler, yoktaşları, hem jurnalistler alar soru birer. Bizden iki kitap. Birinciden Вячеслав Владиславович Данилов, қайда ол абзый біздің? Интервью беруге шықты. Ну ярый, мында ол. Ол өзі туып өскен Мәлкей ол крашенлерінен Койбеш районында, мына ол китабаның Хазисанова «Колыбель моя» татарча русша жазылған. Ол заслуженный экономист Республика Татарстан, әлігіне көптен төлгіне, аны китабын, аның өзін бүләкләді біздің президент теге орден за заслуги перед Татарстаном. Или медаль называется ордена за заслуги перед Татарстаном. Бұл бір китап болачақ мына. Бұл китап, айтып кетейін бір қысқаша ғана. Так, былай енді. Қожа Хасан менің ғұмыр бешігім Хазисанова «Колыбель моя». Қазан 2017, 696 бит. Авторы Данил Вячеслав Власович, рецензент Радик Исхаков. Тарих институтынан. Икенче китап, бұл китап енді коллективный. Бик зор китап тоже. Сатыш ғасырлар аша. Значит, бұл китап Сатыш ғасырлар аша 1170 2017 еллар. Қазан, издательство слова или СУС 2017, 660 бит. На татарском и на русском языках. Авторы, составители Габдрахманов и Гельмиев. В подготовке книги приняли участие Бурханов, автор предисловия статьи по древней и средневековой истории региона, научный консультант книги Исхаков Дамир Мавлявиевич, спонсоры издания Нажиб Эфенди Хазипов и Фанил Эфенди Габдрахманов. Мына бұл китаптан бүгін башлап жіберәбіз. Білгеніңізше шақты қалын, 600 биттен артық. Бұның 500 биттен артығы меңа тура келе, ел ярым ішінде yazıldı. Ел ярым ішінде әлбәттә мұндай китапны yazып бітіріп болмағын оңнайсыз. Негізі бик керақтан келе. 1960 елда бұл китап башланған, бұны башлый Сатыш ауылында мәктәп директоры болып эшләүче, тарих укытучысы Габдрахманов Рәүф деген кеше. Ул бик күп материаллар җыйган. Ул вакытта бит әле 1880 елларның азагындагы кешеләрдә исән була. Һәм шул кешеләрнең берсе безнең авылда бар иде, Гайнетдинов Шәмси дигән бабай. Бабайның кушаматы Билдәкле Шәмси иде. Менә шул кешедән, Шәмси бабайдан бик күп материаллар җыйган. Дәфтәр бүгенге көндә исән. Ул аның малайы Рафис дигән җегетле саклана. Үзе эшләгән вакытта да яңадан материалларны бик күп җыйган. Һәм шуның нигезендә мәктәптә альбомнарда эшләнә башлаган иде. Мин мәктәпкә эшкә килгәннән соң үзем шактый шөгыльләндем бу эш белән 70 елларда. Нигездә мин тыл ветераннары турында, тыл хезмәтчәннәре турында материал җыйдым. Һәм сугыш ветераннары турында. Авылдашлар, сатышлылар, сабаллар без инде шушы туган ягыбыз турында китап чыгарга булдык. Шуннан да инде менә журналистлар белән сөйләшкәндә сорыйлар, кайчан сез бу китап турында язарга уйладыгыз дип. Мин уйлыйм, һәр кеше, значит, аның мөмкинлеге булган сайын ул туган ягы турында язарга тели. Шуңа күрә вот менә шул елны тотындык дип аны әйтүе бик дөрес булмас иде. Инде әйтәсе килә. Менә бу бит инде безнең китап Сатыш ғасырлар аша 1170 2017 еллар дип язылган. Китапның тышына. Әйтергә кирәк, шунысы шатлыклы. Менә минем кырыйда инде Сәлман абый утыра. Сәлман абый ул безне укыткан, безнең укытучыбыз, география фәннәрен укыта иде, значит. Әйтергә кирәк, менә монда Нәҗип Нәкыйпович киләлмәде, значит. Нәҗип Нәкыйпович Хазипов, ул безнең авыл хуҗалыгы министры, урынбасары. Вот, мин инде шушылай без инде соңгы 4 ел эчендә
кабат шушы китапны Катырак әйтегез, ишетелмиләр ди. кабат, значит, инде бу китап турында, язу турында без очрашып сөйләшергә туры килде һәм бергәләп эшләргә туры килде. Безгә иң күңеллесе китап халык арасында кызыксыну табуы, значит, авылдашларыбыз аны кызыксынып укулары. Шуннан да шушы кыска гына вакыт эчендә авыл турында сөйләп бетерүе җиңел генә түгел. Ну шулай булса да, Сәлман абый белән без бу эшне башкарып чыгарбыз дип әйтәсем килә. Сәлман абый гына түгел. Бу китапны чыгаруда безгә Альберт Ахмеджанович бик зур ярдәм күрсәтте. Безнең якташыбыз Дамир Мавлавиевич Исхаков, значит, постоянно безгә ярдәм итте. Значит, үзенең фикерләре, үзенең, значит, белгәннәре белән алай гына түгел, галимнәр арасыннан Фаяз абый Шарипович, значит, менә монда утыра Хадлы Хамитов, значит, безнең бу эштә бик зур ярдәм итте. Бу китапны чыгаруда, как алар тарихчылар буларак, бу китап турында безгә инде ярдәм иттеләр. Аннан соң әйтәсе килә, инде ул сатыш үзе дә ул борынгы авыл, ул мәдәниятле авыл, аның үзендә дә, значит, данлыклы кешеләре бар, аның үзеннән чыккан галимнәре бар. Әйтергә кирәк, менә мәрхүм инде Абдуллин Илнур Абдулович, ул безнең Сатыш авылыннан, доктор наук Мөхәммәд Галиев, Хатип Габделбариевич, значит, доктор наук, ул безнең авылдан. Ну, әйтергә кирәк, әти-әниләре безнең авылдан булган бар галимнәр, менә Каида, значит, төп кафедраны җитәкли торган Мингазов Билал Галауддинович, значит, доктор технических наук, ул шулай ук безнең авылдан. Хазипов Наиб Нахипович, ул тоже фән белән шөгыльләнгән кеше. Шуңа күрә әйтәсе килә, бу китапка, значит, менә шушы авылдашларыбызның бик зур хезмәте керде. Әйтәсе килә, китап узган ел сентябрь айында чыкты. И әйтәсе килә, аннан соң менә инде бу китап турында уже бу беренче презентация гына түгел. Менә миңа бу китапны бүләк иттеләр нидән? Нәрсә? Безнең Казан консерваториясеннән, анда Бусыгин укулары оеша. Менә 6 декабрьдә мин тагын бер хат әйтер идем. Шушы безнең авылның тарихы турында бик матур материал чыккан. Әле ул китап чыгып килә. Бу чтениеләр, оказывается, Министерство культуры России тарафыннан финанс бүленәдерме? Ну, патиги ди монда язылган, значит. Әйтергә кирәк, мин нәрсәдән башлап китәсем килә. Менә минем ишетүемчә, безнең татар халкы авыллар төрле, значит, авыллар гына түгел, инде шәһәрләр дә бар хәзер, кичкенә генә булган, кайда татарлар күп яши. Алар, минем белгәнемчә, 800-дән артык бүгенге көндә китаплар чыгарганнар. Бу китаплар чыгаруның мин әйтәсем килә, нәрсәдә? Менә ул, мин аны үземдә дә тойдым, башкалар да аны тоядыр. Без үзебезнең бик матур гореф-гадәтләребезне күреп, ул бигрәк тә миңа каршы хас теге туган авылыннан китеп, читтән чагыштырып карый торган кешеләргә, менә миңа инде шул теге төрле эшләрдә эшләгәч, теге авылда гына яшәргә туры килмәде. Значит, йөрергә туры килде. Россия аркылы торкылы дөнья күләм йөрергә туры килде. И үзеңнең авылыңның, халкыңның гореф-гадәтләре исеңә төшә, и аны чагыштырып карыйсың. И китап язу, ул миңа каршы шушы үзеңнең менә бу глобализация вакытында безнең халыкның үзенең гореф-гадәтләрен онта баруын күреп, аңа күңел борчылып, аны ничектер саклап калырга тырышу, шушы китаплар язуга этәрә дип әйтәсем килә минем. Мин әйтәсем килә, инде менә тарихи өлешенә күчмәкче булам. Шуннан да бүгенге көндә инде
авыллар турында безнең күбрәк язалар оешкан 17 гасыр, 18 гасыр и бүтән информация юк. Бездә инде менә шушы коллектив белән, значит, галимнәр белән бергәләп шушы бурыч куйдык, авылның ничектер, значит, туган чорын ничектер аңа нокта куярга. Бу фикер миңа беренче тапкыр килде 2003 елны. Менә әле минем монда кызым да Гөлназ. Шушында бакчада казу эшләре барганда без таптык менә шушы нине Свистулька. шушы уенчык, үрдәк сыман уенчыкны таптык. Карыйм астына язып куйганнар. Значит, 10-12 гасыр. Мен әйтәм, бу уникальный без табыш, табылдык тапканбыз. Звонить итәм авылга. Апай, мен әйтәм, кая куйдың дигән ине. Әнем тәрдә төбендә яткан, сибереп түктем иде мин аны. Шуннан соң, мен әйтәм, апай, кая куйдың син аны? Может быть, ни дә шуп капчыгында. Мен әйтәм, шуп капчыгын бушатма, бергә кайткач карыйбыз. Кайттык, ягадан таптык бу уенчыкны. Значит, и менә 2003 елдан алып 15 елга тикле бу уенчыкны без Мәскәүгә дә җибәрдек. Без моны, значит, монда менә Фаяз Шарипович, әгәр дә кем тели икән, мин сезгә даже аның заключениеләрен китапта бар, килеп карый аласыз. Значит, 12 ел эчендә без дәлилли алдык. Бу уенчык бер остаханәдә эшләнгән. Үзегез беләсез инде, Болгар шәһәре Биләр 1236 елны яшәешеннән туктый. Значит, бу уенчык булып чыга. Ни? 10-12. Әле мин дальше китмәдем. Уенчык бит инде ислам дине кабул иткәч, монда ниләр ясамаганнар. Аны может быть әле ул 9 гасырда булырга мөмкин. Моны ансын әйтү кыен. Шуннан да 12 ел эчендә иң кыены булды Биләр музееннан Биләр уенчыгын кайтарту, аңа химик анализ ясату, аңа, значит, томография эшләтү бик гади генә булмады, кемнәрне генә подключать итмәде. Ну, без аны эшләдек. Мин шуңа күрә Фаяз абыйга, значит, менә рәхмәтлемен, аннан соң Храпчевская, аның белән бергә эшли торган, алар инде мотор итеп заключение бирделәр, что бу ике уенчык бер остаханәдә эшләнгән дип. Вот. Ул инде безнең теге дистәләгән дәлилләрнең берсе булып чыкты. Авылыбызның, значит, кайчан оешканын турында әйтергә бер дәлил булып чыкты. Тамир абый Мавлавиевич, Научный консультант. научный консультант. Ул булмаса китапта булмас. Сатыштан Миниханова Гүзәлия Минихановна. Ландыш Загитовна. Сән сау булырга. Саулык. Менә. Хәзер. Так. Илдар Поздравляю. Исәнлек, саулык, яма.